Seni yaratan yine Tataristan, balkanların için yaratan. Tutu kirep, yeşil yeşmep yağan, yağmurların için yaratan. Hürmetli milletvekiler, Tataristan Respublikası degəç, biz indi elbette tuğan yakını birinci şaratta күзәт табыз. Туган авыл, туган район, туган мәктәп, туган төбәк. Менә шул уңайдан Әбиме Афлисун дигән повестьтан туган як турында кичкенә генә бер өзек укып китәсем килә. И туган як. Муенына камыт, иңенә ыңгырсак суктырса да, кәҗәләнми эшләп йөргән күндәм атларың, юш танаулы мәхлук бозауларың, син килгәндә капкасына кереп кача, киткәндә артыңнан үреп кала торган мактанчык көчекләрең, яз җылысын тансыклаган иркә мәчеләрең истән чыкмый. Истән чыкмый синең әрсез чыпчыкларың, әҗәткә баткан каргаларың, тишек башлы күкеләрең. Урманыңдагы сугыш чукмары норатларың, юаш юкәләрең, күп сүзле усакларың. Басуыңдагы әшәке, әшетелле билчәннәрең, тәрбиясез алабуталарың, ялагай җаһил эт эчәгеләрең. И газиз туган як.